Шоулар һәм дистәдән орта күрше тирә районнар яратып тыңлый торган күңел үзенең колачларын киңәйтә. Республика районнарында күңел турында беләләр, аны интернет аша тыңлыйлар. Әмма күңел дулкыннарын радиоприемникта тотарга мөмкинлек юк иде. Хәзер барысы да уңай якка үзгәрәчәк. Бүгенге көндә радионы Бөектау Собада тыңлыйлар. Алга таба күңел дулкыннары нинди районнарны әсер итәр? Бу хакта алдагы сюжетта. Хәерле көнне, исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Күңел радиосы дулкыннарында бүген безнең төребездә кунак бар. Күңел радиосы түрендә кунакта Резида Шәрәфиева. Җырчы репертуарына битараф булмаучылар телефоннан туры эфирга чыга. Тыңлаучылар саны бермә-бер артты. Күрше-тирә районнардан кала хәзер Собалар, Бөектаулар да элемтәгә керә. Шәһәр радиосы гына, төбәк радиосы гына түгел, республика күләмендә чыгыш ясаучы радио булып исәпләнәбез һәм әлбәттә бу безгә зур җаваплылык хисе дә өсти. Монда инде камилләшергә һәм тагын бер кат камилләшергә генә кала. Аллага шөкер, менә бу яңа районнардан безнең радио тыңлаучыларыбыз чыга, безнең белән элемтәгә керәләр. Алар безне яратып кабул итте. Минзәлә районында минем әнинең кичкенә генә радиосы бар. Ул күңел радиосына куелган, ул шунда көне буе, төне буе күңел радиосын тыңлый. Менә син җырлыйсың, менә фәлән җырлады ди. Ул менә безнең тамашачыларыбызны, безнең менә районны, шәһәр тамашачыларын, халыкны ул тәрбияли. Үзе безнең җырчыларыбыз белән, яңа җырчылар, аларның җырлары белән, репертуарлары белән таныштыра дип әйтимме, ул бик кирәк. Күңел радиосының кирәклеген районнарда аңлый. Радио кушылганнан соң тыңлаучыларыбыз артты ди Бөектау радиосы җитәкчесе. Күңелнең җирле эфирны җанландырып, баятып җибәрүендә беркемнең дә шиге юк. Опрос алдым әле иртә белән эфирга чыгып. Менә бу опросларда күңел радиосын халык күп тыңлауны хакында әйтә хәзер. Әгәр дә дөрестән генә шаллы күңел радиосын шаллы дип түгел, республика уровенында төрле мәгълүматларны бирсә, яңалыкларны, объявленияларны һәм менә һава торышларын бирсә, без аларга әйтеп, алар белән сөйләштеләр, алар дөрес аңлады безне. Һәм әйбәт булыр дип уйлыйм. 1 апрельдән безгә Мамадыш радиосы кушыла һәм тиздән менә без инде берничә айдан соң тагын Мөслим радиосы кушылуын да көтеп торабыз. Менә 17нче елга без республиканың 13 районын алачакбыз. 13 район ул республика күләмендә 85% Татарстанга без инде үзебезнең шушы дулкыннар аша радио тыңлаучыларыбызга аралашачакбыз дигән нияттә яшибез. Шундый якты ниятләр белән күңел радиосы алга таба эшләвен һәм үсүен дәвам итә. Киләчәктә үзгәрешләр һәм яңалыклар күп булачак әле радиостанцияда. Иң мөһиме ул хәзер республика радиосы статусында эфирга чыга. Ә бу исә радио өчен генә түгел, тамашачыларга да яңа мөмкинлекләр ача. Фәридә Сабирҗанова, Максим Орлов, Дмитрий Рачеев, яңалыклар.